Бүген Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов янына Яшьлүзән газетасы битләрендә чыккан Батыр йөрәкле Зәйнәп дип исемләнгән героебызның улы Җәүдәт Әхмәтов килде. Кайсы авылда яшәде ул? Ул Шырдан авылында яшәде. Әйе. Ул Шырдан яшәмәде, ул йорт салганда. Аха. Анда торды әнисе, әби белән бабай торды анда. Аха. Ул да йорт салды. Алар үлгәсен, ул бер колхоз булып эшләде ул вакытта. Әйе. Йорт салды. Аннан колхоздан киткәч авылда торды. Күпме? Ну, 5 ел торды. Аннан бер квартира бирәләр аңа. Безнең белән дә яшәдек бу урамда икәү. Хәзер сез нинди мөрәҗәгать белән килдегез инде депутат янына? Менә шул Олы Шавдан авылындагы йортка такта куярга инде. Такта куярбыз. Ниләр фотолары белән ниләр белән куярга. Шавдан авылында туып үскән социалистик хезмәт герое, 2 тапкыр Ленин ордены белән бүләкләнгән Зәйнәп Садыйкованың йорты һичшиксез илмә такталы була дип ышанабыз. Депутат булышам дип ышандырды.